İcadi Gayle Vakilleri Galesker Kamal isimdagi Tatar Devlet Akademi Teatrında hizmet koyarlar. Biz sizni kütübüz, rahim etiniz. Ediniz, oturunuz. Приглашаем наших первых гостей, семья Шамсуаровых. Здравствуйте. Tamaşaçılar sizni bik yaxşı bile. Çünkü bizning Rail Tatarstan'ın at kazangan artisti Zülfiye, o bizning hizmetdaşımız Manzara Tapşırı'nın alıp barışçısı. Hem sizin ballarınız Nefise, Esfendiyer. Hem Şevket'ni kurmayız. Şevket'ni koya kaldırdığız. Şevket bunda. O tatlı yıkı bilen. Ol stüdyoda tek yıklıyor. Uyatmayız indi alaysa. Balalar, siz rahimetiği şoyantı ve ballar yanına oynağız anda külüğüz şoyarığız. Чтобы нашим детишкам не было скучно, пока проводим их на нашу детскую площадку. Менә баларның исемләренә игътибар итик әле. Әсфәндияр, Нәфисә, Шәүкәт. Миңа калса бу исемнәр театр өлкәсенә бик якын. Шулай килеп чыкты. Менә без үзебездә белепме, белмичәме, Нәфисә безнең бит инде Мәскәүдә актрисабыз Нәфисә Хайруллина. Нәфисә исемен безнең Зөлфиянең әнисе Розалия әни аның дусты булган Нәфисә исемле. Шуңа күрә Нәфисә дип кушык тигеп әйтте дә, без рәхәтләнеп кабул итеп алдык. Әсфәндиярны мин инде әйткәнем дә бар, төштә күрдем, Әсфәндияр дигән улым була икән дип. Һәм шулай туры килде. Туфан Миңнуллинның Мулла спектаклендә төп геройның исеме Әсфәндияр Мулла. Әйттем бит театр өлкәсеннән бит исемнәр. Ул менә Нәфисә, кирегә менә Әсфән, Нәфисә кирегә укыганда шулай килеп чыга. Төшкә кергән исем булса да, Шәүкәтебезне безнең коллегабыз Алмаз Гәрәевнең хатыны миңа менә төнге бердә шундый СМС хәбәр җибәрде. Әйдә әле Шәүкәт булсын ди, Шәүкәт Шәмсуаров. Яңгырый бит. İlhamlanып. Siz ikiniz дә иҗади кешеләр, иҗат кешеләре. Менә ул ничек йогынты ясый икән гаиләгә? Беләсезме, без инде тагын бер тапкыр ничек әле? Милли тәрбияне алалар дип әйтәсең киләме? Әйе. Менә без нәрсә генә эшләсәк тә, бөтен нәрсәне бергә эшлибез бит инде. Картина элеп куябызмы, бөтенесен бергә эшлибез. Бергә мультик карыйбызмы, бергә тапшырулар карыйбызмы, китап укыйбызмы, бергә дугалар тыңлыйбыз, бөтенесе бергә. Бергә авылга кайтабызмы? Янсызлар дөрес. Театр ул гомумән милли тәрбиядә, милли телебезне саклап калды зур өлеш кертә бит инде. Шуңа күрә аларның милли җанлы булуында менә шул театрда зур ярдәм күрсәтә инде. Театр ул бит шундый нәрсә, анда тамашачы килгәч, телгә мәхәббәт уяна. Телгә мәхәббәт ул инде бөтенләй башка төрле. Өйрәтү бер, мәхәббәт бөтенләй башка төрле. Белгәнемчә, Әсфәндияргә әле телгә мәхәббәтне әби бабайлары да уята, чөнки ул бик еш кына авылга кайта. Менә шуның турында да сөйләгез әле. Ни өчен авылны шуnkatlik ярата ул? Ул инде безнең табигать баласы, ул аның канында бөтен әйбер сиңгән. Чөнки ул әйтеп торган бит менә нәрсә генә тотынса да аңа бөтен әйбер килешә. Аңа шүкеш тә кулында килешә. Миңа инде шүкеш мәсәлән килешми, Зөлфия миннән көлә инде. Сиңа әйтеп куя инде кайсы вакыты килешмәсә дә килешмәс икән дип инде. Бабаларыннан килә. Бу ачуланып әйтеп куямы, шаярыпмы? Шаярып, яратып инде. Без бит бер-беребезне төрттөрәбез. Гомумән менә безнең ике як әтиәнибез тарафыннан менә шул иң зур байлык ул алар биргән безгә тәрбия. Без дә менә шул тәрбияне балаларыбызга сеңдерергә тырышабыз. Раил, менә сезнең бит инде рольләрегез бик күп, араларында баш рольләр дә бар, эпизодик рольләр дә бар. Ә менә гаиләдә кем баш рольдә? Biz bir-birimizden almaşınıp yürüy. Birimiz ağrıp gitse, birimiz baş bula, ikincimiz məli, sen baş bula balalı deylə. Bik zor cevaplılık bit ol baş bula. İyi. Biz bir-birimizden almaştırabız şolay. Ул гадәттә безнең сорап та тормыйча үзеннән үзе барлыкка килә. Гаиләнең нидер традициялары бармы сездә, мәсәлән, яңа ел кичендә я булмасаң да Рамазан аенда менә без нәрсәдер эшлибез дигән әйбер. Зөлфия. Менә шул ураза тоту күбек традицияләр, гырыф-гадәтләр безнең әтиәниләрдән килгән. Безнең балалар да шуны күреп үсә, хәтта безнең Нәфисә дә әле кызыгып берничә көн ураза тотты. Андый, менә шундый гырыф-гадәтләр бар инде алар. Гомумән һәр кичне түгәрәк өстәл янында без барбыз да җыелып, гәпләшеп утыруда. Ул да бер милли гырыф-гадәт дип саныйм мин аны. Һәм аларның менә шул театр җанлы булып үсүләре, милли телебезне яратып үсүләре, булар барысы да менә шул гырыф-гадәтләргә керә инде. Театр дигәннән менә бик күп артистның баласы сәхнә артында үсә бит инде. Нинди спектакльләрдә катнашалар балалар? Безнең күмәк күренешләрдә Зәңгәршә спектаклендә катнашалар бик рәхәтләнеп.
ул спектакльне көтеп алалар. Кайчан була зәңгәршәл, кайчан була зәңгәршәл дип минем гел Әсфәндияр сорап тора инде. Һәм ул бик ярата әкиятләр карарга. Безнең кеше залда бара Кәҗә белән Сарык һәм башкалар дигән спектакль. Ул спектакльне бер 15 тапкыр карагандыр. Ул аны һәр вакыт караганда гел беренче тапкыр караган шикелле карый. Мин шаккатам аңа. Ул җитди спектакльләрендә утырып карый ала һәм ул аны менә шәй урнашкан шикелле ләззәтләнә ул. Шуннан. Алар турында сөйләшкән шәйдә аларны бирергә чакырыйк әле. Чөнки без сезне берничек тә иҗади бүләксез җибәрә алмыйбыз. Снова приглашаем наших детей. Балалар, Присоединяйтесь к нам. Микрофонны да онытмыйбыз. Әйе, тапшырабыз балаларга. Улым синең Сез безгә иҗади бүләк әзерләдегез дип беләбез. Рәхим итегез. Ой, дусларым, белсәгез, безнең өйдә тычкан бар. Суыткычтан югала, төнлә белән ризыкла. Әни әйтә, безнең сырлар кая гына китә ди. Әти әйтә, төнлә белән тычкан ашап китә ди. Кем икән ул? Бездә ничек бездә шулай әти коймак пешерә. Бөтен пешкән коймакларны үзе ашап бетерә. Чөнки алар кара була. И балалар, балакайлар, мин сезгә бер сер ачам. Гаиләдәге хәлләрне сөйләмәгез бер кайчан. Ни булса да, барысы да гаилә эчендә калсын. Гаилә бездә мәхәббәт, тугрылык өстен алсын. Шулай, бездә сезнең гаиләдә һәр вакыт